Шығарылышыбызны җырлы бүләк тапшыруы белән алга таба дәвам итәбез һәм зәңгәр экраннар каршына Олышыңар авылында яшәүче Закирова Мөсәвирә Вәли кызын чакырып калабыз. Бүген ул үзенең 85 яшьлек зур юбилейын каршылый. Бүген Саба районы Олышыңар авылында яшәүче кадерле әниебез Закирова Мөсәвирә Вәли кызының олы бәйрәме 85 яшьлек юбилейы дип башланып китә, килеп ирешкән безгә бүгенге тәбрикләү хаты. Хөрмәтле юбиляр, якыннарыгыздан матур теләкләрне кабул итеп алыгыз. Кадерледән кадерле әниебез, без сине гомер бәйрәмең белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Әниебез, син һәрвакыт улы җанлы, сабыр хылыклы, киң күңелле. Без синең белән чын күңелдән горурланабыз. Синдәй сабыр, туган җанлы, тормышны яратучы, мәрхәмәтле, кешелекле зат бармы икән? Син безнең ышаныч та, таяныч та, саклаучыбыз да, яклаучыбыз да. Без әле дә киңәш сорап әни сиңа киләбез. Үзеңнең төпле фикерләрең, яхшы киңәшләрең белән ярдәм итеп яшисең. Өебез һәрвакыт якты, ризыклы булсын. Балаларыңның, онык-оныкчыкларыңның игелеген күреп, хәерле тыныч тормышта озын гомер кичерүеңне телибез. Юбилейың белән тәбрик итеп, бары бәхет сиңа телибез. Үткән тормыш инде шаулап узган, алда булсын тыныч көн дибез. Рәхмәт әни, гомер бирүеңә, төн йокыларыңны бүлүеңә, безгә нык канатлар куюыңа, ышанычлы терәк булуыңа. Котлы булсын әни туган көнең, кояш кебек балкый йөзләрең, кайгы хәсрәт күрми шатлык белән үтсен синең алгы көннәрең. Киләчәктә дә әни синең күңел яктылыгыңны, җан җылыңны тоеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта бергә матур итеп яшәргә насыйп булсын иде безгә. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек, юлдаш булсын әни гомергә. Йортыбызны җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Сиңа рәхмәт сүзен әниебез җиткерәбез туган көнеңдә. Үстердегез безне кеше итеп, олы рәхмәт барысы өчендә. Бәйрәмең белән котлап, кызларың, кияүләрең һәм онык-оныкчыкларың исеменнән кызың Фәнвирә диелгән иде котлау хатында. Хөрмәтле Закирова Мөсәвирә Вәли кызы, чын күңелдән сезне 85 яшьлек зур юбилей көнегез белән тәбрик итәбез. Матур теләкләргә ихластан кушылабыз. Бәхетегез озын гомерле, ә гомерегез бик тә бәхетле булсын. Сау-сәламәт яшәгез. Исәннәрмесез? Барлык әниләргә багышлап, утыр әле әни, яннарыма дигән җыр. Утыр әле әни яннарыма, бер сөйләшик әле туйганчы. Сөйләни, сөйлә хәлләреңне, тыңлыйм әле күңел булганчы. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны, башкаемны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Утыр әле әни яннарыма, бер бушатыйм әле күңелне. Син янымда булган чакта миңа шундый рәхәт, шундый күңелле. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны, башкаемны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны, башкаемны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Утыр әле, утыр яннарыма,
Сузыгәлі мұңлы күйләрне Рәхәтләнеп икәү жырлыйгәле Шиткә куеп барлык эшләрне Кулларыңны кулларым алыйм Тыйм әле синең жылыңны Башкаемны инәреңә куеп Тыңлыйм әни мұңлы жырыңны Кулларыңны кулларым алыйм Тыйм әле синең жылыңны Башкаемны инәреңә куеп Тыңлыйм әни мұңлы жырыңны Башкаемны инәреңә куеп Тыңлыйм әни мұңлы жырыңны Тыңлыйм әле мұңлы жырыңны Бүгенге менә шулар чыгарылышыбыз ахырына якынлашты. Хөрмәтле телевизор караучылар, без инде сездән музыкаль тапшыруыбызга котлау хатларын көтеп калабыз. Языгыз, якыннарыгызны бергәләп тәбриклик. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз, алда көтелгән озын ялларны күңелле һәм файдалы үткәрүегезне теләп калабыз. Якынлашып килүче бәйрәмнәр белән сезне.